Мгм. Мин кешеләргә батат культурасы турында сөйләгән вакытта күп кешеләр куркып кала. Без үстерә алмыйбыз аны дип куркалар. Бу үсемлекне үстерергә куркып торасы түгел. Бу үсемлекләр бәрәңгеләр семьялыгыннан түгел, паслинчалар семьялыгыннан түгел. Без бит инде бәрәңге үстерү бу үсемлекне бәрәңге үстергән шикелле үстерсәк тә, бәрәңге корты Колорадо коңгызы белән зарарлана. Аның белән без азапланабыз. Ләкин бу үсемлек паслинчалар семьялыгына кермәгәнлектән, бу вьенковые, үрмәле үсемлекләр семьялыгына керә. Моны үстерүе авыр түгел. Монда бернинди мәлімин корткычларын аның күргәнем юк. Проволочник ярата диләр. Монда быел 1-2-3 ел эчендә проволочникны да күргәнем юк. Моның бүлбесе дә, яфрагы да бөтенесе эшкә бара торган, эшкә ярый торган үсемлекләр, өлешләр. Үсемлекнең үзен, бүлбесен үзебез куллансак, яфрагын салатка кулланырга мөмкин, һәм аның бик көчле, бик зур массасы яфраклары, сабаклары малга ашатырга бик файдалы. Бик калориясе күп, сөт бирүгә бик файда китерә торган үсемлек дип санала.